Россияда ковид белән авыручылар саны арта. Белгечләр 4-нче дулкынны фаразлый. Берничә регионда шикләүләр кертелә башлады инде. Татарстанда ни көтәргә? Локдаун булырга мөмкинме? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр шундый. Килешмәсәгез кызыл төймәгә басасыз, килешсәгез яшелгә ак нейтралитет билгесе. Шунда 4-нче дулкын дигәндә без нәрсәне күз алдында тотабыз? Ләйсән, менә нәрсә дип уйларга, нәрсә көтәргә хәзер башландымы инде ул, әллә безгә аны көтәргә генәме? Шуннан да соңгы вакытта, соңгы 1-2 атнада 4-нче дулкын килә дип әйтсәк була. Чөнки менә шу вакытта пациентлар, коронавирус белән авыручы пациентлар саны артып китте. Шулай ук больницаларга мөрәҗәгать итүчеләр, госпитализациядә мохтаҗ булган пациентлар артып китте. Хәзерге вакытта менә кызыл зоналарда кеше күпме? Менә әгәр дә біз 1-2 атна элек чагыштырсак, ул вакыт аралыгында күпмегә артты? Бүтән койкалар заняты. То есть буш урын юк больницаларда, стационарда көн сайын 200-дән 500-гә хәтлек обращениялар. Понятное дело, бүтән кешене госпитализировать итеп булмый, шуңа күрә наиболее тяжелой степенле пациентларны госпитализировать итәләр, кемнәр инде амбулаторный лечиться итә ала, аларны амбулаторный лечениягә җибәрәләр. Нинди хәл бу, Айдар? Менә шуннан да без инде берничә дулкын уздык дибез. Нәрсәгә бәйле ул һәм синеңчә һәр регион бу очракта шулай ук үз карамагында булырга тиеш баларның локдаунга ябыргамы? Кайбер инде без күрше республикада беләбез, кайбер укучыларны хәзер карантинга шул ук инде дистанцион укытуга күчерә башладылар. Менә ничегрәк хәл итәргә бу ситуациядә? Инде тәҗрибә дә бар кебек бер яктан, ләкин икенче яктан әле һаман да ниндидер яңа бу мөмкинлекләр ачыла. Biz инде Алмаз бу һәм тамашачылар бик яхшы белә дә инде бу темага без елдан артык тапшыруларны эшлибез, шулай бит. Ләкин тәҗрибә безне бер нәрсәгә дә өйрәтми. Менә дөрес әйтеп киттегез. Минем теге икенче эш буенча амбулатория шартларында бүгенге көнгә 300 вызов килә. Бу нәрсә турында сөйли. Авырулар, менә бу салкын тию, кушылып китә хәзер грипп, нәтиҗәдә кушылып китә коронавирус һәм авыру үзлеге катлаулана, чөнки кеше үз вакытында профилактика үткәрми. Бу бер. Икенчедән менә бу контактлар дип әйтәбез бит инде. Һаман да шул битлек кимәү, гигиена таләпләрен үтәмәү, бүлмә эчендә 40 минут саен тәрәзәне ачып җилләтмәү, яки кондиционер куллану, булар бөтенесе менә күмәк булган зур шул концертлар бетегезен шулай бит. Шулык җыелышлар бөтенесе һаман да шулай ук үтә. Һаман да шулай гигиена таләпләре үтәлми. Роспотребнадзор әйтсә дә ул таләпләр үтәлми, башкарылмый. Шуңа күрә безне менә син әйттең локдаун, шикләүләр, онлайн уку, бәлки онлайн уку булыр. Ләкин шушылай теге ябып кую кешеләрне узган елдагыча. Андый булмас дип уйлыйм, ләкин ма карамастан да менә бу прививка ясату өчен вакыт безнең хәзер юк диярлек, җитми ул безнең. Чөнки иммунитет формалашырга өлгерми, бу бердән. Икенчедән, шунда ук сиңа грипп ләгәргә мөмкин. Һәм бик каты ОРВИ үзем 10 көн дәвамында авырдым, бар тик антибиотиклардан чыгып рәтләнеп алдым, шулай бит. Шуңа күрә менә бу вакцина иммунитетны формалаштырыр өчен безнең вакыт калмады хәзер. Вакцинага ни өчен мөнәсәбәт үзгәрми икән? Алсухан, менә инде әллә кайчан бер сөйлиләр шуның турында, инде каршы килүчеләр дә бар, аңлашыла, шул ук масса күләм мәгълүмат чараларында һәр даим әйтеп тора, ләкин шул ук социаль челтәрләрдә инде кире булучылар һәм кешеләрне әле ул гына да түгел үгетләүчеләр, ни өчен сез бу адымга барасыз диючеләр күп. Ни өчен хәтта менә шушы ук хастаханәләрдәге урыннарның туллануы да кешене әзрәк уйланырга мәҗбүр итми икән? Беләсез, мин нәрсә дип уйлыйм. Менә мин үзем вакцина үттем, вакцинация, һәм социаль челтәрдә яздым үземне Инстаграмда. Әлбәттә инде монда кушылдылар, менә кире булучылар, шушы вакцинага каршы кешеләр. Мин бу күренешне бер сүз белән генә атай алам, аның мәкале бар, ул биткә үчитеп тун ягу. Әлеге дә баягы менә хөкүмәт кушканны эшләмим әле, җитәкче кушканны эшләмим әле дигән ниндидер бер кирелек белән халык һаман теге асылына төшенеп җитмәде бу авыруның. Гәрчә менә бу авыруны мин үзем менә пандемия башланган елны минем ирем авырды, апрельдә ук, иң беренче авыручылардан. Һәм аның никадәр авыр кичергәнен бу авыруны кердем. Әйтер идем, ул авырый торган кеше түгел. Гриппта юктырганы юк, ОРВИ белән дә авырганы юк, ләкин аның никадәр дәрәҗәдә авыр итеп кичергән күргәннән соң мин аңладым, бу гади генә авыру түгел.
Бу без уйлаганча теге гади генә ОРВИ менә салкын тию кебек кенә узып китә торган авыру түгел. Һәм мин ул вакытта ук үземә катгый карар кабул иттем. Әгәр вакцина була икән, мин вакцинация үтәм дигән. Чөнки 3 атна буе температурасы төшмәгән сау сәламәт ират кешене минем әле күргәнем юк иде. Демәк, үз мисалында аңларга кирәктер. Бу очракта, бары шул очракта гына кешенең ништер башына сеңәргә мөмкиндер бу хәл. Чыннан да вакцинацияны бит әле ул яктан түгел, икенче яклап та кабул итмәүчеләр бар. Барыбер авырыйлар, барыбер вакцина ясаган кешеләрдә эләгә дип, менә бу очрактар әзилә. Ничек уйлыйсыз? Чыннан да әлеге вакцинаны кодатучылар ничегрәк авырый икән? Һәм кодатмаучылар күпме? Менә сез ниндер чагыштырулар алып барасызмы? Чыннан да безнең менә күзәтүләрне карасак, вакцина ясаткан кешеләр арасыннан авыручылар бар. Бар андый очраклар, алар күп димәс идем. Бар, но алар авырыйлар җиңелрәк. Алар җиңелрәк авырый. Алар стационарларга эләкми. Аларның осложнениялары булмый. Менә мин үземнең мисалымда әйтә алам. Мин апрельдә үзем прививка ясаттым. Көн сайын ковидный пациентлар белән эшләгәнгә күрә, нагрузка, вирусный нагрузка минем организмга көн сайын бара. Мин июльдә ковид белән авырдым. Ләкин мин авырдым бик җиңел формада, Аллага шөкер, без осложнений тиз генә үтеп китте. Беренче чиратта без аңлыйбыз, инде статистика буенча да йөрәк авырулары белән интегүчеләргә эләгергә мөмкин һәм куркыныч нәтиҗәләр булырга мөмкин. Рүзилә, менә әйтеп китегез әле. Чыннан да шулаймы бу? Һәм ниндирәк күрсәткечләр, ниндирәк саннар бу очракта нәкъ менә әлеге йөрәк авырулары белән интегүчеләргә ковидның мөнәсәбәте? Чыннан да шулай, беренче волна булгандаймы, без барыбыз да курыктык пневмониядән, кызганычка каршы ковидның киң охватывать итеп, организмның үзенең ялкысынуын чыгара. Аларның арасында йөрәк тоже катнаша. Йөрәкнең осложненияларын, миокардит, то есть йөрәкнең мускулын ялкытсыну, аннары йөрәкнең кан тамырларында воспаление була дип әйтегәйме, йөрәкнең сумкасы воспаляется. Осложнениялар күп. То есть сау сәламәт булган кеше дә кызганычка бер айдан соң кардиологка мөрәҗәгать итә. Ковид эләктерү суммы инде ул кешеләр өчен, әллә иртәрәк уйланырга кирәк дигән фикер. Менә кемнәргә тәкъдим ителә ул? Чөнки монда шулай ук инде кемнең бәлки диабеты бардыр, әле һаман да кемнәрдер аңлап бетерми. Безгә кирәкме ул ди? Бәлки нәкъ менә вакцина ясатканнан соң безгә авыр булырга мөмкин дип уйлаучылар да бар бит. Менә аларга нәрсә эшләргә һәм кемнәргә бу очракта калатырга ярый, кемнәргә киңәш ителми. Ул бит әле шулай ук бик 100% өйрәнелеп бетермәгән дип аңлыйм. Медицина безнең точно наука түгел. И бу яңа чир әле барыбыз да төгәл результатларны белмибез, шулай дип әйтергә бит. Һәрбер кешегә индивидуаль килергә кирәк. Оценить плюсы, минусы дип әйтергә бит. Әле монда сезонлы авырулар да бар. Рәзилә, менә шуннан да әгәр дә ОРВИларны алабыз икән, без монда менә хәзерге грипп дип әйтәбез. Бу авырулар белән ковидның мөнәсәбәте ничегрәк? Әлбәттә, ковид белән икенче тагын вирус катнашса, ул тагын авыррак китергә мөмкин. Аның клиникасы да үзгәрә. Безнең менә элек ковидның клиникасы прям шундый аңлашылчан иде, ис тәм сизми, температура йөткерү. Хәзер пациентлар төрле клинический формалар белән безгә мөрәҗәгать итәләр. Ул ашказаны авыртулары да, ул эш китү, ул күңел булгану, баш авырту, бар шундыйлар, просто хәлем юк диләр. Аларның мазок алабыз да аларның ковид килеп чыга. То есть монда шундый зур киңлек, бик авыр дифференцировать итәргә аларны. Шул ковид белән ләйсән берничә тапкыр авыручылар күпме? Берничә тапкыр авыручылар бар. Алар бик әз, но очраша. Обычно була ничек төрле штаммнар бар бит. Пациент бер штамм белән чирләгәннән соң, терелеп чыкканнан соң иммунитет ослабленный, ул икенче штамм белән очрашырга мөмкин, и шул очракта повторное заражение була ала. Ләкин ул очраклар бик әз. То есть безнең практикада может 1-2 булгандыр. Һәм әле бит кайбер вакытларда нәкъ менә чит илдән кайтучылар белән дә бәйле. Шулпан бу нисбәттән сездән сорыйсы килә, менә шуннан да куркыныч зурмы чит илдән алып кайтырга, шул ук яңа штаммнарны дип әйтәбез. Һәм туристларга нәрсәләр киңәш итәсез сез чит илгә чыкканда, аннан кайтканда һәм чит илдә булганда бармы аерым ниндер бәлки инструктаж кебегрәк күренешләр?
Бүгенге көндә күп илләр аларның бар үзләренең требованиялары ял итәргә бару өчен. Инде иң популяр булган юнәлешне карасак, ул Төркия. 14 сентябрьдән условияларны Төркиядә үзгәртте. Хәзерге көндә бары тик Спутник V вакцинасын калаткан туристлар гына тест бирмичә киләләр, яки 72 сәгать кала ышканчы туристлар бирергә тиеш тест. Бары тик отрицательный результат булганда гына туристлар ял итәргә бара алалар. Һәм кайткач 4 көн эчендә шулай ук балалар да, ылылар да, кемнең вакцинасы юк, алар бирергә тиеш тест. Тестның дөрестлеге ни дәрәҗәдә бу очракта мөһим, Айдар? Шулай ук төрле фикерләр ишетергә туры килә. Менә әле тапшыру башында да без сөйләшеп тордык, уңай тест бирергә мөмкиннәр дип, бөтенләй бирелмәгән тесттан да. Ялган тест булырга мөмкин шулай бит. Андый очраклар күп микән бездә? Менә июньдә мин авырган вакытта, мәйтәм, бу миңа да килеп җитте, бу күренеш. Теге сакланып, шул вакытта инде авырулар белән эш йөртергә туры килә, теге хастаханәләрдә эшләргә туры килә. Ничек дип әйтим, ул кинәт кенә менә авыру китә. Менә бүген син былай, иртәгә булды. Теге башланды. Монда тест бирсәң дә, бирмәсәң дә, мәйтәм, бу коронавирус, мәйтәм, бирегез миңа мондый препаратлар, мин бер генә препарат эчеп дәваландым, беренче антибиотиксыз, нисез, аны исемен әйтмим инде. Табибка шалтыратам, мәйтәм, туктагыз, ясыйбыз, аннан соң күренер. Ул бәйрәм алды, 12 июнь бәйрәм алды. Мәйтәм, мин булмыйм. Сау булашырга туры киләчәк сезнең барыгыз белән дә. Юк, көтәргә кирәк ПЦР-ны. Әлбәттә, ПЦР шундый хәлдә, әлбәттә, положительный килә. Уңай ПЦР. Терелеп, дәваланып чыкканнан соң 3 атна дәвамында минем положительный тест килде. Чыгармыйлар, теге больничный япмыйлар. Мәйтәм, бу бит инде мин секрет бирә алам. Хәл бар. Юк. Менә бу нәрсә турында сөйли? Бу бәлки лабораториягә нагрузка бик зур. Бу бер. Чөнки безнең сертификация үткән берничә генә лаборатория бар, ул дәүләтнеке лаборатория, аннан соң ФБУз бар, һәм инде коммерцияле булган лабораториялар бар. Шуңа күрә бәлки бердән нагрузка, икенчедән менә бу кешедән торган фактор дөрес ясамаска мөмкин. Минем киңәшем нинди? Киңәшеңне без, Айдар, синең белән рекламадан соң ишеттербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы бүген шул ковид 4нче дулкын фаразлары турында сөйләшәбез. Айдар, син әйтә башлаган, һәм тамашачыларга ниндидер киңәшләрең дә бар иде. Әлбәттә, киңәш авырган кеше буларак һәм шушы тармакта эшләүче кеше буларак, гомумән мәгълүматларны тикшереп баручы кеше буларак, иң элек үзегезнең халәтегезгә карагыз, игътибар итегез. Әгәр дә һәркем белә, ОРВИ ничегрәк бараның, грипп ничек бара, аллергия, миндә аллергия, мин беләм аллергия вакытында нәрсә барлыкка килә, ничек тумау төшкәннәренә кадәр беләм, ничек бу вакытта тегеләй булай. Шуңа күрә, беренчедән, үзегез сәламәтлегегезгә игътибарлы булыгыз, чөнки табибларга хәзер бик авыр. Менә әле генә языштык, шул хәтле күп вызовлар, аларның күбесе әле эшкәртелмәгән, табибларга махсус рәвештә җиңеләйтегез эшләрен. Бу бердән үзегезгә игътибарыгызны, якыннарыгызга, кайда булдыгыз, кем белән очраштыгыз, ул кеше нинди хәлдә, ул авырдымы, юкмы, аның кыяфәтенә карагыз, күзләр кызыл, борын кызыл булды, ул кеше белән очрашмагыз, телефоннан белешегез, нинди хәл, аның сәламәтлеге ничегрәк, барырга кирәкме, юкмы? Юк кебек безнең халыкта, ул бар. Беләсезме, кемнең җаваплыгы юк, шул китеп бара. Менә бу шулай яңгырасын, кемнең җаваплыгы юк, үзенә карата, ул китеп барачак. Дөрестән шулаймы бу Ялсык? Менә җаваплылык турында без бит чагыштыра алабыз. Бездә чыннан да социаль җаваплылык бик түбән бездә халыкта. Мәсәлән, менә Төркиягә хәзерге вакытта барсагыз, сез әгәр дә урамда, анда кибеттә маскасыз икән, сезгә гади кешеләр килеп, кибет хезмәткәрләре түгел, сакчылар түгел, килеп әйтәчәкләр, нишләп синең маскаң юк, маскаңны ки, анда һәр вакыт менә маск дигән ишетелеп тора инде, кигез маскагызны дигән. Ә бездә хәтта кибетләргә кергәндә дә хәзер тикшерми башладылар. Бу бит инде битарафлыкмы инде, бу җавапсызлыкмы? Шул вакытта вакцинага каршы чыга шул халык һәм маска киюне дә таләп итми. Ә ничек сакламакчы була, мин шуны аңламыйм. Һәм тагын бер төп сорау, вакцинацияны без инде тапшыру саен күтәрәбез аны. Сезнеңчә менә мәҗбүриләтеп кертергә кирәкме? Әллә ниндирәк алымнар кулланырга? Менә әгәр дә халык үзе аңламый икән,
Нинди чарага барырга бу очракта? Әгәр дә менә аларның менә сез әйттегез, үзегез мисалыгызда сез аңладыгыз аның нинди куркыныч авыру икән. Кешеләр аңламый ди, мәсәлән, очрашмаганнар, кайберләр әле һаман да ышанмаучылар да бар. Ковид бармы юкмы дигәнгә, андый кешеләр дә табыла. Менә сез нәрсә киңәш итәр идегез? Нидирәк адымнарга барырга? Мин мәҗбүрилеккә каршы алдан ук әйтәм, ләкин мин аңлату эшләрен киңрәк җәелдерергә кирәк дип саныйм. Менә һәрбер вакцина ясаткан кеше, бу инде безгә журналистларга күбрәк кагыла, һәр вакцина ясаткан кеше аңлатсын иде, ни өчен ул вакцина ясатты. Хәзер бит социаль челтәрләр заманы, аның өчен телевидениегә яисә газетага да сөйләргә кирәк түгел. Чыктың, яздың, син ни өчен вакцина сайладың? Һәм менә шулай итеп әкренләп бу фикер килеп җитәр дип уйлыйм мин. Ләкин барыбер сезнең очрактагы кебек, анда да тәнкыйтьләүчеләр һәм сезгә моны махсус җиткергәннәр, сезнең фикер түгел бу дип әйтүчеләр табылачак. Әйе, ул вакытта да син анда эшләгәнгә шулай әйттеләр. Әйе, бик дөрес, без дә моның белән очрашабыз, һәрдаим Рәзилә. Хастаханәләрдә менә ятучылар арасында вакцина кадатучылар бармы? Һәм алар ничек кичерә әлеге авыруны? Әлбәттә, бар андый очраклар да баралар эләгә, ләкин әйткәнемчә, алар барыбер җиңелрәк кичерә. Кем ясатмаган һәм кем ясаткан, аларның аермалары бар. Ничә әгәр дә процентлап алсак, без менә хастаханәдә ятучыларның ничә проценты моңа кадәр вакцина ясаткан иде? Сездә якынча булса да менә андый тикшерүләр бармы? Үзегез чамалап булса да әйтә аласызмы? Менә, мәсәлән, 5-10% манда 20 дип, ләйсән бәлки сез җавап бирәсез. Вот безнең хастаханәдә ятучылар арасында алсак, в общем, где-то 2-3% вакцина ясаткан пациентлар, и һәм алар бик җиңел кичерәләр бу чирне авыруны. Даже госпитализация вакытына карасак тагын, обычный пациентлар, 10-14 көн ята дип әйтик. Вакцина ясаткан пациентлар күбесенчә 5-7 көндә уже аякларына басып, өйгә выписываться итә алалар. Ләкин кызыклы хәл һаман күзәтелә. Соннар безнең менә Татарстан регионы алсак та һәм гомумән Россия буенча да бер төрле урыннар юк дибез без. Нәрсәгә бәйле икән? Ни өчен һаман менә шундыйрак күренешне күзәтәбез икән без? Нәрсәгә бәйле бу? Статистика буенча ковид чире подтвержденныйларны гына шутылар безнең республикада. Подтвержденный ул ни дигән сүз? ПЦР, ФБУС аркылы подтвержденный булырга тиеш. ФБУС аркылы 20, может даже 10% мазоклар гына подтверждация итә. Шуңа күрә коронавируслы пневмониялы пациентлар күп. Анализ буенча ПЦР отрицательный дип бара, шуңа күрә аларны статистикага кертмиләр уже официальный. Ләкин соңгы вакытта барыбер сизелерлек арта. Мәсәлән, көнне ил буенча бу рәсми мәгълүмат 20 мең кеше вирус эләктерә, 800-дән артык кеше үлә ил буенча. Айдар, бу күп саннармы, юкмы? Ил буенча караганда бәлки күп тә түгелдер, ләкин аларның үсеше куркыта. Июль-август айларында бер хәл, хәзер әле ОРВИ бик каты чәчәк ата башламады. Моны белергә кирәк. Бу ОРВИ октябрь-ноябрь айларында баш күтәргәч, менә анда без нәрсә күрәчәкбез. Икенче яктан бит хәзер менә мәктәп югары уку йорты сезоны башланды инде, сентябрь аеннан гадәттә яңа уку елы башланды. Һәм шулай белгечләр фикеренчә, нәкъ менә бу чорда ОРВИ белән бер рәттән хәзер әле ковидта инде тарала башлаган. Алар үзләре бәлки әле авырмаска да мөмкин, ләкин алар бит таратучы буларак йөриләр. Менә шул нисбәттән дә артачакмы саннар синеңчә? Минемчә артачак. Һәм тагын бер кат әйтәм, прививка өчен урын калмады. Иммунитет формулашы өчен. Беләсезме? Менә мин быел вакыт калмады, урын түгел, вакыт калмады. Беләсезме? Мин быел беренче тапкыр менә 8 ел гриппка каршы вакцина ясата алмадым. Ни өчен? Чөнки мин авырдым. Менә бу 10-14 көн инде. ОРВИ. Бу искиткеч шулай катлаулы ОРВИ булып чыкты. Хәзер иммунитет минем шундый-мындай дип әйтик инде. Нинди вакцина ясатырга? Бигрәк тә 70 көн үтте коронавирустан соң, монда әле бу катлаулы ОРВИ, хәзер мин куркыта, бөтенләй вакцинасыз калам. Тегесен ясатып булмый, гриппны да ясатып булмый. Һәм гриппны октябрьдә ясатсам, аңа формулашлар өчен вакыт калмый. Чөнки декабрьдә булырга мөмкин хәзер бу грипп. Шуңа күрә бу нинди хәлдә булыр, бөтенләй өйдә бикләнеп ятарга туры киләчәк. Иртәрәк ясатырга кирәк дигән фикергә киләсең. Сентябрьдә гына безнең ясала гриппка каршы вакцина. Менә икесен бергә ясатырга ярыймы? Белгечләргә сорау, шул ук мәсәлән син әгәр дә ковидка каршы вакцина ясаткансың икән, ОРВИга каршы ясату кирәкме? Гриппка каршы дип. Гриппка каршы, Бер ай үтү кирәк. Бер ай үткәннән соң инде киңәш ителә грипптан ясарга. Кардиолог буларак сезнең белән инде теләк тәкъдимнәр бар, шулай киңәшләр ишетәсе иде. Нәрсә эшләргә кирәк бу чорда? Бигрәк тә хәзер әгәр дә ике авыру бер-берсе белән алар шулай йөрәккә бик нык эшчәнлек китермиме?
Мен қушыласы келгенде обсуждениеға не успела. Вот разработка бойынша эми ковидтан соң ковид даже диагноз қойылмай, но кіші шегілеген ковид білен ол рекомендация бойынша 6 ой шегілегеннен соң кішіге вакцина саларға тиіш. Күн сайын аны пандемия болған вақыттан ойларға түгіл, күн сайын ойларға керек аны турында. То есть маска киерге, көп жиылған кіші арасында жиылмасқа, витаминдар, контрастный душ, свежий воздух деп әйтек. Шундай шараларны қарарға керек. Вакцина ясату алдынан киңәшләрне нәрсә эшләргә кирәк, ничек әзерләнергә? Без моны һәр даим кабатлап торырга тиеш, чөнки барбер сораулар туа, кемдер белеп бетерми, һаман да кызыксыналар. Вакцина ясар алдан особый ниләр юк, подготовка дип әйтик. Просто үзегезнең сәламәтлеккә карарга кирәк. ОРВИ башланса, вакцина ясатырга ярамый. И вакцина ясар алдан һәр пациент анкетирование үтә. Анда определенный сораулар бар. Күп кеше былай гына галочка куеп чыга. Менә шул сорауларны әйбәтләп укып җавап бирсәгез, уже аңлап була, вакцина ясарга ярыймы, ярамыймы. Противопоказанияларда монда шул ук острый фазы, ОРВИлар, обострение хронических заболеваний, и если пациент булган контактта ковидлы пациент белән. Шуңа күрә үзегезнең арагыздагы кешеләргә игътибар итәргә кирәк, аларның состояниесына карарга кирәк. В принципе, все. Җитди карау юк димәк әлегә, барыбер менә шушы пунктларга да һәрберсе дә ничектер өстенрәк һәм җиңелчә генә карыйдыр. Андый сизеләдер. Менә монда чит ил мисалы турында Төркияне әйтеп киттеләр. Шулпан тагын ниндирәк илләрне мисалга китерергә була? Кайда тәртип бар? Һәм бүген кайларда чыннан да бик шул ук битлек киюгә дә, анда башка профилактик чараларга да җитди карыйлар. Безнең илдән аермалы буларак инде. Минем әйтеп бузасым килә, Берләшкән Гарәп Әмирлеге буенча аларның бик катгый Россиядан тест биреп китүгә карамастан, аэропортка килеп төшкәч, туристлар килгәч аэропортта Дубайда бирергә тиеш тест, һәм анда бик нык тикшерәләр маскаларга. Һәм бик зур штрафлар, анда 35 меңнән 50 меңгә хәтле штраф. Шуңа күрә любой торговый центрга, кибеткә керсәң дә, анда әйтеп уздылар, маска дип гел кабатлап әйтеп торалар. Бездә ни өчен мондый хәл һаман да юк? Нәрсә җитми сезнеңчә менә? Ничек уйлыйсыз? Нәрсә эшләргә кирәк? Бу үзгәртеп була торган хәлме? Һәр кешенең үзенең җаваплылыгы дип уйлыйм мин. Шәхси җаваплылык буларак шунысы иң мөһиме. Аңлап бетермәдек. 4нче дулкын башландымы инде? Аны көтәргәме? Булачакмы ул? Сез ничек Башлана дип уйлыйсыз? әйтсәк була. Бездә. Потому что и амбулаторный звенога да нагрузка орта башлады, вызовлар саны орта башлады, больницаларга, стационарларга обращениялар күбәеп китте. Һәм урыннар юк, урыннар әзәя, пациентлар орта. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Алсу ханым, менә бу ковидның яңа дулкынының зыянын киметүдә нәрсә таян ноктасы булып торырга мөмкин? Пропаганда, вакцинация һәм маскаларны саклану чаралары турында даими сөйләргә кирәк. Күп меңнән сөйләсәң дә, бу сөйләүнең бик әс икәнен без аңлыйбыз. Менә журналистлар буларак, аудитория белән, халык белән эшләгән кешеләр буларак. Һаманда күп кеше, менә сез әйттегез, маскага, вакцинага түгел, хәтта авыруга да ышанып бетмәүчеләр бар. Алар шансын өчен аларның нидер бер якын кешесе авырга тиеш. Андый күренешләр дә бар. Менә ышанмады, кемдер авырды, шуннан ышана башлады. Шуңа күрә даими аңлату эшләре бөтен булган табибларны эшкә җигеп дип әйтик инде. Менә бик зур рәхмәт әйтәсе килә табибларга, монда килгәннәр өчен һәм башка табиблар да кушылсыннар иде. Журналистларга социаль челтәрләрдә әлбәттә үзләренең аккаунтларында менә аңлату эшләрен киңрәк җәелдерергә кирәк дип саныйм. Дөрестән дә табибларның нинди эшчәнлек алып барганын күпләр аңлата бетермидер, һәм аларны киметү дә нәкъ менә үзләрен сакламас, табиблар турында уйламасалар да, һәр хәлдә үзләрен саклау чаралары буларак та куллана алалардыр кешеләр. Дөрестән дә шулай, һәм саклану чаралары әйткәнебезчә алар үзгәрешсез кала, аларны бары тик үтәргә генә кирәк. Шул очракта гына без сәламәт булачакбыз. Исәнлектә күрешергә язсын.